Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Татарстанда янгынга каршы режим кертелгән, хукук бузучыларга нинди штрафлар каралган? Бархатчылар, петуния, калеуслар тиздән шәһәр урамнарында 16 төрле чәчәк пәйда булачак. Олар үлемгә китерүче куркыныч ауруларны таратучы булырга мөмкин. Яршолада 5-нче һәм 9-нче поликлиникаларга, шулай ук 5-нче шәһәр хастаханәсе стационарына талпан төшләгән беренче пациентлар мөрәҗәгать иткән. Исегезгә төшерәм, быел алар аскарлы кыш һәм җылы яз аркасында гадәттәгедән иртәрәк уянганнар. Медицина хезмәткәрләре нинди киңәшләр бирәм, җавапларына киләсе минутларда яңгыратырбыз. Быел 5-нче һәм 9-нче поликлиникаларга 5-нче шәһәр хастаханәсе стационарына талпан төшләгәннән соң 7 пациент мөрәҗәгать иткән иде. Талпаннар боррелиоз, энцефалит кебек куркыныч ауруларны таратучы булырга мөмкин. Алар исә инвалидлыкка һәм үлемгә китергә мөмкин. За последние дни в нашу больницу обратились уже 7 человек. Это 6 человек в городской поликлинике номер 5 и 9 и непосредственно 1 человек наш стационар 109. Каждый человек отдыхал у нас за пределами города, на дачных участках, либо на берегу Камы. Медицина хезмәткәрләре үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә һәм шулай ук мустакыйль рәвештә талпанны чыгарырга тырышмаска киңәш итә. Чөнки моны һәркемдә дөрес эшли алмый һәм ахыр чиктә булар барысы да җитдирәк нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Әмма Чаллы халкы үзләре дә уяулык күрсәтә. Әйтик, табигатьтә йөргәннән соң алар үзләрен карыйлар. Бейек үләннәр арасында йөрергә тырышмыйм. Урман менә шул тротуарлар буйлап кына йөрим. Бакчада да бердә төшнәгәннәре юк. Аллага шөкер. Кулларны, аякларны, инде артларына кисгән итеп карыйм. Булай юк. Аллага шөкер. Талпаннарның активлыгы ноябрь ахырына якынлаша, иң пик айлары майдан алып августка кадәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 14 апрельдән 11 майга кадәр Татарстанда янгынга каршы режим кертелә. Бу вакытта учак ягу, катык көн күреш калдыкларын, кыры үлән һәм чүп-чарны яндыру тыелачак. Балалар лагерьларында, бакчачылык ширкәтләрендә дә шашлык пешерү рөхсәт ителмәячәк. Шулай ук урман янгыннары куркынычы, янгын торак пунктлар территориясендә 1-3 класслы пиротехник эшләнмәләр кулланырга ярамый. Янгын куркынычсызлыгы тәләпләрен бузган өчен гражданнарга 10 меңнән 20 мең сумга кадәр, вазифаи затларга 30 меңнән 60 мең сумга кадәр, эшмәкәрләргә 60 меңнән 80 мең сумга кадәр, юридик затларга 400 меңнән алып 800 мең сумга кадәр штраф каралган. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бархатчылар, петуния, калеуслар тиздән шәһәр урамнарында 16 төрле чәчәк пәйда булачак. Мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре сүзләренә караганда, матур үсемлекләр генә түгел, таләпчән булмаганнар да сайланган. Үсентеләрне шәһәр мэры Наил Мәгъди шулай ук безнең төшерү төркемендә бәяләде. Бу теплицада петунияның берничә сорты бар. Бу үсенте озакламый алсу бүрләр булып чәчәк атачак. Шәһәр мэры сүзләренә караганда, соңгы елларда Яршаллы урамнарында чәчәкләр саны арткан. Мисал өчен 2020 елда вазоннар 300-гә якын иде. Бүген 5000 якын арада предприятие хезмәткәрләре кашпо һәм вазоннарны шәһәр урамнарына чыгара башлаячак. Есть одна поправка на погоду. В прошлом году мы немножко ошиблись, поторопились выставить всю эту красоту на улице. Буквально через неделю, ударил мороз. Поэтому часть цветов, к сожалению, объективно погибли. Мы вынуждены были все вернуть обратно сюда, пересаживать. Это дополнительные затраты, дополнительный труд. Орлык утыртудан үсенте баш калкытканга кадәр кагыйдә буларак берничә ай уза. Бу вакыт эчендә температура режимы саклана. Үсемлекләрнең һәр төренә индивидуаль якын килү кирәк. Быел шәһәр өчен 1 600 000 орлык сатып алынган. Посадили 150 тысяч тюльпанов именно этого сорта. То есть удлиненный, приоритет взяли на красный. Вот, поэтому ждем. В этом году сколько у нас тюльпанов? 150 тысяч тюльпанов высажено в городе. В прошлом году было 116 тысяч.
Мәдәният һәм ял паркы хезмәткәрләре сүзләренчә, шәһәрне бизәү өчен матур үсемлекләр генә түгел, талымсызлары да сайланган. При определенной температуре у нас растут, подкармливаем их. Какие надо цветы мы прищипываем. И вот потом у нас эти все цветы идут в город. 16 наименований. Агератумы, петунии, бархатцы, виолы, цинерария. Цини в этом году мы посеяли тоже на рассаду. Кохи, колюсы. Ну, вот такие цветы, которые стоят все лето. У красоты растут ноги вот здесь, отсюда. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Түзіклендіргеннен соң ишігалары нинди хәлдә? Татарстанның торак инспекциясы безнең ишігалды программасы кысаларында реконструкцияләнгән территорияләрнең нинди булуы турында мәгълүмат җыю өчен республика халкына мөрәҗәгать итә. Торак инспекторлары Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты вәкилләре белән берлектә бер атна эчендә 53 йортны тикшергәннәр. Итог. Объявлено 13 предостережений о недопустимости нарушения обязательных требований. Каждый год бюджет республики выделяет на благоустройство дворов 10 миллиардов рублей. И задача управляющих организаций сохранить на придомовых территориях все, что благодаря программе появилось. Судя по первой неделе рейдов, не все такую задачу выполнили. И сейчас под контролем жилинспекции они будут ремонтировать все, что сломано и разбито. До осени инспекторы обследуют все 5000 дворов, в которых прошло благоустройство в рамках программы. Татарстан торак инспекциясы республика программасы кысаларында башкарылган эшләрдән соң ишегаллары турында мөрәҗәгатьләр һәм фотосурәтләр җибәрүне сорый. Исегезгә төшерәбез, 30 марттан Россия Федерациясы гражданнары мөрәҗәгатләрен карау тәртибе турында федераль законга үзгәрешләр үз көченә керде. Яңа редакция гражданның электрон документ рәвешендә мөрәҗәгатьне электрон почта аша җибәрү мөмкинлеген юкка чыгара. Әйтті һәм эшләде, янгында зыян күрүчеләр чалышкуарына рәхмәт белдерделәр. Исегезгә төшерәм, янгын күптән түгел 30-17 күп катлы йортында чыккан иде. Нәтиҗәдә ут чыккан фатир янып беткән. Шулай ук 2нче каттан 5нче катка кадәр халыкның тәрәзәләре дә зыян күргән. Бу хәлләрдән соң социаль челтәрләрдә Рөстәм Гәрәев ярдәм күрсәтергә тәкъдим итте. Ул тәрәзәләрне ясау белән шөгыльләнә һәм аларны үз хисабына бушлай алыштырды. Хотим выразить слова благодарности предпринимателю Гараеву Рустаму за оказанную помощь в трудной ситуации. Хорошо, что еще в наше время остались такие благородные люди. Желаем ему процветания в дальнейшем работе. Спасибо вам большое, Рустам, и вашему коллективу. Моннан тыш янгын зыян күрүчеләрсез генә булмады. Исегезгә төшерәм, янгын вакытында алар 3нче каттагы фатирда булган. Подъезддан урамга чыгу алмаудан куркып, яшьләр тәрәзәдән сикергә була. Пациенты продолжают получать лечение в отделении травматологии больницы скорой медицинской помощи Набережных Челнов. Состояние врачами оценивается как стабильное. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Только с 7 по 18 апреля. Выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».